бу урында Сара Пасалыкова, аның тормыш ипташы Газиз Айдарский бергә тормыш кичерделәр, эшләделәр. Бу йортта эшчеләр театры эшләде һәм алар үз иҗатын бөек монда яшәүче татар халыгына багышлап аны сөендерделәр үзләренең эшләре иҗаты белән. Һәм инде бу концерттан бер зур әһәмияткә ия. Ни өчен бу истәлекле концерт? Чөнки нәкъ менә бу залда Сара Садыкованың һәм Газиз Айдарскийның кызы Альфия апа Айдарская утыра. Зур рәхмәт сезгә, Альфия апа. Менә күп кенә талантлы кешеләр, артистлар алып килдегез бу концертка. Бик та мощный, насыщенный программа алып килдегез. Әйтергә кирәк, хөрмәтле дуслар, 2-3 елдан Альфия апа Айдарскийның нәкъ менә бу залда шундый теләк белән әле калабыз, чыгабыз. Аның 100 яшын уздырырга планнар бар. Искиткеч. Ходай сезгә сәламәтлек бирсен. Тагын да күп концертлар уздырырга булсын. Мәскәүдә генә түгел, без беләбез, сез төрле шәһәрләрдә булгалыйсыз. Шулай итеп, тормыш иҗат юлыгыз дәвам итсен, Алла бирсә. Һәм тагын бер сөенеч бар. Ни өчен бу концерт истәлекле? Чөнки нәкъ менә бу залда бөек татар шагыйре, Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең кызы Чулпан Мусеевна Залилова. Зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Большое спасибо. Хөрмәтле дуслар, безнең быел бөек шәхсебез Тукайның 135 тууына медальләр чыгарган идек тулы вәкаләтле вәкиллегендә. Шуңа күрә бүгенге концертка килгән артистларыбызга һәм инде концертның оештыручы Альфия апа Айдарская тапшырырга рөхсәт итегез. Беренче медаль Айдарская Альфия Газизовна бүләкләнә. Рәхмәт бик зур. Әле мин бик каушадым әле шундый шәхесләр белән бергә торуыма. Икенче медаль Бариева Айгуль Шамилевна бүләкләнә. Шулай медаль белән Габдинов Айдар Айратович, Татарстан Республикасы атказанган артисты бүләкләнә. Хәзер инде сүземне бу йортның хуҗасы Мәскәүнең милли мәдәни автономия җитәкчесенә Фарида Фарисовка тапшырам. Рәхмәт бик зур. Исәмесез, хөрмәтле дуслар, кардәшләр, милләттәшләр, бик күп сүзне әйтмим. Бөтен сүзне Эмиль Венерович әйтте. Чын күңелдән сезне сәламлыйм. Сезне. Рәхмәт бик зур. Концертны башлап җибәрикме, Альфия апа? Hayırlı kış, hürmetli tamaşaçılar, Мәскәүлеләр, кадерле дуслар. Сезгә баш калабыз Казаннан, Казан якларыннан, Идел буйларыннан, Татарстанның алсу таңнарыннан, киң болыннарыннан, Шал Кремльдән һәм үзебездән зур кайнар сәлам. Бүген актриса, җырчы һәм композитор Сара Садыкованың тууына 15 ел тулуы уңаеннан сезнең белән очрашуга, күрешүгә без бик шат. Иң элек рөхсәт итегез, аңа багышланган 2020 елның ноябрендә рус телендә чыккан «На пути к вечности» дигән китабымны тәкъдим итәргә. Бүләгем ихлас күңелемнән.
Библиотека РТНК города Москвы с пожеланием процветания и успехов в деле воспитания ваших читателей, больше духовного богатства, чувства прекрасного в искусстве от составителя Айдарской Альфии Газизовны, Москва-Казань, 20 ноябрь 21 год. Хафиз Айдарский и Альфия Айдарская. Здесь в библиотеке не хватает одного сборника Сары Садыковой. Мотор илем полностью здесь имеется. Kitaplar бүләк иткәнең өчен бик зур рәхмәт. Озын гомерләр, саулыклар үзегезгә. Бик күп шатлыклар. Уважаемому главному редактору Московской газеты «Татар Доньясы» Ринату Мухаммадееву с пожеланием здоровья, больших успехов в благороднейшей работе, счастья в жизни от составителя Айдарской Альфии Газизовны. Изготовителяклар белән ихтирам итеп, Альфия апа. Дорогая Замзамия, на добрую память, бөтен изготовителякларым белән озын матур гомер теләп калам. Рухи байлыклар, сәламәтлек, бәхет һәм шатлык, кавычках. Шатлык. Дорогой Чулпан, на добрую память о нашей встрече и дружбе, о наших родителях, которые умели любить, дружить, помогать и дорожить друг другом. В память о них и мы с тобой. Давай до самого конца. Дорогим потомкам Садыковым, Тимуру, Руслану, Софочке и Веронике на добрую память со всеми моими наилучшими пожеланиями в вашей работе, жизни, в будущем от составителя Альфии Газизовны Айдарской. Не забывайте Садык Бабая, давшему вам свое имя, фамилию, которую носите. Он лежит в деревне Айдарово Зеленодольского района Татарстана. Приезжайте, не забывайте. Счастливой, долгой вам жизни. Уважаемой Наталье Лавреновой, с пожеланием здоровья, долголетия, успехов и благополучия, счастливой жизни, духовного богатства, без чего невозможно достойное будущее. Большое спасибо за память добрую о моей маме, дяде Хафизе, которого я редко видел, но очень любила. Он был не только талантливым, умным специалистом, был кристально чистым человеком. Думаю, романтик, поэт, музыкант. Очень любил детей. От благодарной Альфии Газизовны Айдарской. Наталья. А сейчас разрешите представить вашему вниманию молодых исполнителей художественного слова и ведущих явлениях «Дух-концерт», студенты татарского отделения Казанского государственного театрального училища Данис Исматуллин, Мулина Алиева, Ялмаз Мулаянов. Казаннан Мәскәүлеләргә кайнар сәлам китердек. Татар халкының үз кызы, актриса, җырчы һәм композитор Сара Садыкованың юбилей кичәсен, концертыбызны ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Быел 1 ноябрьдә Сара Гариф кызы Садыковага 115 ел тулды. 1942 елда Сара Садыкова үзенең беренче композициясе белән эшен башлый. 1982 елда татар хатын-кызлардан беренче композитор булып, Сара Садыкова Советлар Союзының Татарстан композиторлар бүлеге әгъзасы.
110 татар, башкорт язучы шагыйрьләрнең сүзләренә язылган 348 һәм 15 татар, башкорт драматургларының 18 спектакльләрендәге 198 җырлар авторы. 1986 елның 7 июнендә Татарстан минем республикам, Яша Казан, язмышыбыз уртак Россия, Идел суы ага торыр. Дөнья матур, дөнья киң дип, җидегән чишмәләрен халкына калдырып, арабыздан китеп барды. Милләтебез синең моңга сусаганда, бөркет булып очты җырларың. Кыйдыгаларга сибелешкән татар көтеп алды синең моңнарың. Жырың белән безне моңландырдың, жырың белән горурландырдың, жырың белән җанны иркәләдең, жырың белән илне зурладың. Чыкмаслык җан иңдерергә иде, синең кебек изге затларга. Жырың гына калды микән исем, истәлегең булып дөньяга. Сара апа, туган көнен котлап, очрашуга килдек без бүген. Зур сәхнәдән безгә елмайгандай, басып торасың күк син үзең. Хәтирәләр аша кайта-кайта, иҗат юлын барлап, яшьләр килә. Җырларыңны бәйләм итеп тезеп, юлларына ак чәчәкләр сибә-сибә. Сара апа, еллар аша шулай, гел елмаеп безне каршы ал. Милләтемнең җырчы сандугачы, моңлы сандугачы булып кал.
Matur salkın sular şilerinde kim iken yüreğinde salkın sular şilerinde kim iken yüreğinde Tatarstan benim respublikam, Россиянın matur şiirinde Fatıma özel isem kuştan Başka iller mimar girer bugün Hıyarım yok benim ufakta Tuğan şiirlerinin güzelliği
Симфониялар кирәк түгел миңа. Үз ата-бабам моңы булганда, әнкәемнең күкрәгенә ябышып, шыпыр-шыпыр сөтен эчкәндә, шунда кергән улым, шунда туган. Яңа гына сызлып, ай туганда. Шул моң дәва йөрәкләргә, шул моң нинди хәсрәт чиксәң дә, шул моң дәва бирә җанга. Яшин килеп җитсә дә 80-гә. Алтын көмеш кадерен белмәдем мин. Кургаш бакыр миңа бар да бер. Минем өчен кеше кыйммәт булды. Кеше кадере, кеше җаны булды зур. Җаным сөйгән азигым һәм туганнарым. Киттеләр дус эшләрем калдырып. Кара җиргә кереп, күккә очтылар. Япа bir ялгызым калдырып. Исләремә төшә һәр көн минут сайын сагынам азигымны, дусларны. Шуңа күрә күңелем һаман моңлы, җырларым да шуңадыр моңлы. Минем кебек моңлы сагынучылар күптер әле, күптер дөньяда. Тормыш яме безне сөендерә. Яшик, тынычлык теләп дөньяга. Yıllar uzar lakin isten çıkmay. Batır şair ismi komanda. Ayşanda kebek Musa yaşir.
kuşlar neşeler Eytirsinle kuşlar neşeler Akboz attım gümüştü ya Uğut çıkara taşlardan Vakıtlarda homman birge girdik öteşinden Ötmedi başlardan Akboz attım akkanattım Hayat basularım Bari singine basasın Yüreknin yasuların Akboz attım akkanattım Bari singine basasın Yüreknin yasuları Akboz attım oldan kile Yazdı saban kuyları Beyremikte bizden dostlar Süyünüşler, kuvanışlar Meydanlarga sıymadı Akboz attım akkanattım Hayat basuların Bari singine basasın Yüreknin yasuları Akboz attım jilde jitiz İlmini sügenime Mehabet sağışlarımını Eydirmin şiberime Akboz attım akkanattım Hayat basuların Bari singine basasın Yüreknin yasuları Akboz attım akkanattım Hayat basuların Bari singine basasın Yüreknin yasuları Bari singine basasın Yüreknin yasuları
Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Роберт Миңнуллинға. Хөрмәтле Роберт Мөхәллим улы, Татарстан Республикасының Министрлар Кабинетының 1997 елның 13 марты бұйрығы негізінде Қазанда жыршы композитор Сара Садыйковаға һәйкәл қойылырға тиеш иде. Ул инде бронзада құйылды, әмма бүгенгечә урамда урын алмады. Бу турыда бик күп язмалар шықса да, нәтиҗә хәзердә юк. Шушы мәсьәләне Дәүләт Советы утырышуында күтәрүегезне сорыйм. Бу мәсьәләне Роберт Миңнуллин озакка сузмады. 2014 елны җавап кайтарды. Хөрмәтле Әлфия апага, Бөек Сара апаның газиз кызына, Сара Садыйкова дип җан атып торучы асыл затка ихлас күңелдән. Сораға урын табылмый, башкалабыз Казанда. Мың сарабыз кебекләргә никтер урын азанда. Сандугач оясы кадәр урын да җитәр иде. Югыйсә Казаныбызды яктырып китәр иде. Югыйсә Сара апабыз илаһилар затыннан. Тик Сарага дигән урын күптән инде сатылган. Кая булган? Ник сатылган? Сарага дигән урын. Сатканнардыр җырлый Сара апаның җыры. Сарага урын табылмый. Сара, моң Сара бит ул. Татарның күңелендәге яра, моң яра бит ул. Сарага урын табылмый. Казан зур урын бар, Казандагы урын түгел. Күңелдәге урын тар. Яшә Казан, яшә диеп җырлаган Сарабызга Казанда урын табылмый. Сыймый ул арабызга. Казанда һәйкәл бар хәтта мәчегә һәм бакага. Тик урын юк бу Казанда бөек Сара апага. Була алмыйдыр күрәсең, татар җаны ярасыз. Татарыбыз саралы да, Казаныбыз сарасыз. Нигә кадерсез син татар? Ник бәгырьсез син Казан? Ки Сара, бу шигыремне чарасызлыктан язам. В прекрасной нашей Казани нет места Сара опять. Таких, как она в столице, не помните вы пока. Да есть соловьиное гнездышко, хватило бы места здесь. А город наш с образом ярким, светлее засиял бы весь. В прекрасной нашей Казани нет места Сара опять. Нет места ране сердечной, имеющей корни в веках. Нет места в Казани, но город огромен и места полно. Не в городе нашем все же тесно, в чиновничьих душах темно. Нет места, увы, патриотке, что славила в песен Казань. Есть памятник кошке, лягушкам, что славят, чтоб радовать глаз горожан. Что ж так нелегко мы, татары, живем в этой поре. Сарай есть в душе у народа, в Казани нет места Саре. Что ж так мы не чтимы, татары, и так бездушно ты, Казань. Пишу эти строки в отчаянии, готовый дать волю слезам.
Sızırıyor kemik şişekler Yeğdinin uyanlar Uyardan uyup kaldım Yüreğime
Ой нұрында, су юлында, хой нұрында мұң толы. Толпынасың, күрсінесің, гүл себесің, ел қызы. Сен шахитті, сен бәхетті, сен үмітті, су юлы. Ақ шешеклер, ақ білеклер, ал yüzіңді ой нұры. Жырларыңда, мұңларыңда нендей үннәр толқыны. Ал су таңнар ышқынуда, айлы түнлер тылсымы. Көкке міне, жерге еңе, жанға сіңе илміңі. И сағышлы, ең сұлу қыз, қайдан алдың сен мұны?